Яңа Чабаксарда әлеге мәчетнең беренче нигез ташларын куюдан ук башлап киткән Минкадир хәзрәт әле яңа гына сафка баскан мәчеттә мондый чараларны һәр даим уздырып тора. Аның беренче максаты традицион ислам дине турында халыкка дөрес мәгълүмат бирү булса, икенчесе шәһәрдә яшәүчеләрне мәчеткә тарту, яшьләрне мөселман дине нигезендә тәрбияләү. Менә бүгенге чара да шуларның берсе. Яшьләр дә күп киләләр, яшьләр белән бергәләп аларны мәчеткә җәлеп итмәклебез. Алар үзләренең эшләрен без үзебезнең өчен генә бит мәчетне төзимибез. Үзебезнең балаларыбызга, аныкларыбызга нәрсә калдырганны шуларны белмәклебез. Монда узатырган һәр чара сөйләшеп утыр, яисә вәгазь сөйләү белән генә чикләнми. Аларның һәрберсендә дә мөселманнар өчен файдалы һәм кирәкле мәгълүмат бирүдә каралган. Мисал өчен бүген биредә мөселман ирләренең баш киеме, чалма чырнау буенча остахана күрсәтелде. Мөхәммәд пәйгамбәребездән калган бу баш киеме өчен табигый материалдан эшләнгән тукма алына. Аның озынлыгы кәфен озынлыгында булырга тиеш. Кеше сәфәрдә яисә сугыш кырында вафат булса, аны чалмадагы тукма белән чырылгап җирләргә мөмкин. Чалма ак, яшел һәм кара төсләрдә була. Бу аны киеп йөрүченең нинди дәрәҗәдә булуын күрсәтә икән. Бүгенге бәйрәмнең беренче өлешендә Мәүлид ае, аның тарихы, ислам дине йолалары хакында сөйләшү, шәһәр җитәкчеләренең котлаулары булса, икенче өлешендә исә мөселман хатын-кызлары бәйет мөнәҗәт әйтү кичәсе оештырды. Dünyanın serderi şefakatçi Muhammed Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Зак еллардан бирле мәчет каршында эшләүче Якшәмбе мәктәбе мөгаллимәсе Гүзәл апа Адиева шәкертләрен Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышы һәм Мәүлид бәйрәменең тарихы белән таныштырды. Безнең пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлам Рабигул әүвәл аеның 12-нче кичәсендә дөньяга килде. Безнең пәйгамбәребез дөньяга килгәндә үк билгеле иде аның пәйгамбәр буласы. Шәһәрнең танылган мөнәҗәт әйтүчесе Әлфия Шәрәфдинова да бүгенге чарага яңа мөнәҗәтләрен алып килгән. Хәзерге вәзгыятьтә мондый чараларга күп кешегә җыелырга ярамаса да, Чуашстанның диния нәзарәте ул чараларны санитар нормаларны саклап, аз халык белән булса да ешрак уздырырга тәкъдим итә. Чөнки тәрбия эшендә тукталышлар булырга тиеш түгел. Әйтергә Чуашстан мөселман диния нәзарәте тарафыннан да һәм дә менә Минкадир хәзрәт тарафыннан бик күп эшләр эшләнелә һәм дә бу инде бөтен регион өчен дә бик файдалы, уңай якка таба инде алып бара. Аллага шөкер, һәм мәхәллә халкы да, халык та инде кешеләр киләләр мәчеткә, аңлыйлар, тырышалар. Бу көннәрдә Яңа Чабаксар мәчете республика мөфтияте белән берлектә киләсе елга яңа эш планын әзерләү белән мәшгуль. Анда чараларның байтагы балалар һәм яшүсмерләр белән эшләүне күздә тота. Чуашстаннан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.